Казанга нинди максат белән, нинди теләкләр белән килдегез? Һәм сезнең белән бергә тагын кемнәр килде? Менә без килеп җиттек үзебезнең Казан мәркәзебезгә, Кыргызстаннан, Туган тел оешмасының активистлары. Безнең сәбәбебез менә чит илләрдә торган татарлар ничек үз телләрен онытмыйлар, үзләренең җырларын җырлыйлар икәнен күрсәтергә дип. Үрнәк өчен килдек без монда, үрнәккә әйтеп. Шуның өчен менә хәзер безнең кызлар белән сөйләшеп утырабыз, сезгә очрашуыбыз. Булар безнең барысы да җырчыларыбыз. Кыргызстандагы милләттәшләребез ничек яшиләр, нинди бәйрәмнәрдә очрашасыз, кыскача шул хакта да сөйләгез әле. Кыргызстанда безнең милләттәшләр бик яхшы яшибез. Кояшыбыз җылы, суыбыз тәмле, тауларыбыз матур. Безне бик сыйлыйлар Кыргызстанда. Чөнки беренче килеп дәресләр биргән китаплар чыгаручылар, мугалимнәр, муллалар, сәүдәгәрләр беренче татарлар булган бит инде. Менә хәзер менә безнең октябрьнең башында без бөтенебезгә дә билгеле Айтмат бар бит инде безнең, Җиңгиз Айтмат. Шуның инәсенә Нәгыймә апага 100 ел була. Менә моннан кайткач, Алла бирсә, аңа 100 еллыкны үткәрәбез. Аңа Нәгыймә апага багышланган музей ачыла Каракул шәһәрендә. Яшибез бик әйбәт Кыргызстанда. Кыргызстан безне ята, без Кыргызстанны ятабыз. Но все равно без Татарстанныкын, үзебезнең Татарстанга сагынып киләбез Татарстанны. Татарстанга җиренә баскачында бөтенебездә күңелләребез менә шулай селкенә сөендек. Мин яратам сине, Татарстан, алтыннары өчен яратам. Күк-күкрәк яшел-яшьләп яуган, яңгырлары өчен яратам. Күк-күкрәк яшел-яшьләп яуган, яңгырлары өчен яратам. Мин яратам сине, Татарстан, горурлыгың өчен яратам. Җаны еткән мәнкәм теле өчен, татар теле өчен яратам. С 2014 года мы посещаем все концерты, все юбилейные концерты, все мы делаем. На 25-летие, на 30-летие, 35-летие. И вот мы очень рады, что мы сюда приехали, также будем давать концерты. Записываемся на радио, на телевидении. Ну, кроме всего прочего, ездим по республике, ездили в Казахстан, в Узбекистан. Вот и хорошо, да, ездили с концертами. И сейчас вот в этот раз мы привезли уже и кыргызские песни, и русские песни, и татарские, и башкирские в этот раз. Киек казлар ките жылы якка, Түркемнәре белән гел бергә. Казлар ките, без якын дуслар, сагынышып килдек күрешергә. Казлар учак һаваларда, сызлып кала зиңгир юллары. Казлар кебек үтә, тезелеп үтә, унтылмаслык яшьлек еллары. Унтылмаслык яшьлек еллары. Татар-башкорт гомер буена тугандаш халык. Безнең бердәмлек, гомерлек. Менә биредә иҗат коллективы белән чыгыш ясавыз. Башкортстанда чыгыш ясавыз. Ул менә бу ике тугандаш республиканы берләштерәчәк кенә. Безнең уртак моңнарыбыз, җырларыбыз, мәдәниятебез, сәнгатебез. Шуңа әлбәттә сезгә менә андый адымнарыбыз өчен зур рәхмәт. İdellere, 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 küllere şul. İdellere, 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 küllere. Sin minekte, min sinekte, dimmedim bir ilgere. Su boyunda yalğız akış, kayırgan kanatlarını koyraul, ayrılık azapları.
olsun bacım tatayın, başımdı sağa katayın, mahabbattaşıp jürüp törey, baktulu bolu yaşaylı, gül bolsun күндө жыттайын, күлкүдөн башка укпайын, айдайлап жайды жайлап, жанымдан алыс чыкпайын. Кеткен шықта дұслар әнкейлерден, қайталмайбыз вақыт жеткіріп, вақытлар табылыр әнкейлерні кері, қайтарыплар болмас кереге, табык вақыт қойтык әнкейлерге, бары күзлеріне қуарарға, ғұмырлер тез узар, ашық айы дуслар, өкініш кергенші араға. Сен де жырлама тұр егіт, сен де жырлама тұр қыз, матур болсын, матур болсын, матур болсын бұл тұрмыш. Матур болсын, матур болсын, матур болсын бұл тұрмыш.